Чыгышлар зоналарга бөлінген. Жюри тарафыннан мәктәп коллективларының сәхнәләштергән спектакльләре каралып, аларга бәя бирелә. Якташыбыз Муса Гәрәев истәлегенә багышланган район смотр конкурсында сугыш чоры гәүдәләндерелә. Дөмәй урта мәктәбе коллективы Ибрахим Абдуллинның 2 бүлектән торган романтик драмасы Айсылуның айлы кичләре пьесасын сәхнәгә куйды. Мөхәббәт, бәхет, җир тибрәнә, айдагы кыз мөхәббәт без турында җырлый. Күп еллар үткәчтә, шул төшкәчтә чәчләребезгә, шушы айлы кичләрне искә алырбыз. Бу айлы кичләребезнең диңгез өстенә төшкән ай юлысынан юлларыбызны яктыртып торыр. Киттек шул юллардан Айсылу. Кил яныма. Куркам мин. Сөйгән кешеңнән куркырга ярамый Айсылу. Оялам мин. Оялма. Бир кулыңны. Яратам мин сине, Камил. Һәр сулышым, гомернең һәр мизгеле сиңа булсын. Сиңа булсын. Сиңа Сиңа булсын. булсын. Сиңа булсын, Камил. Әсәрнең кызыклы сюжеты, артистларның профессиональ уены беркемне дә битараф калдырмады. Томашачылар залыннан еш кына көчле алкышлар һәм көлүләр яңгырады. Ә инде урынында күзләр яшьләнде. Талыкка! Талыкка! Миндә. Юк, яшелек. Айсылу, сен ни булды? Ни булды Айсылу? Biz ikimiz yaklap biyirdiz diyen idik bit. Айлы кишләр була бер генә, кадерләрен бел генә. Айсылу, яшә! Алеся! Айсылу! Алеся! Алеся! Охайым минем! Алеся! Ал китәм Айсылу, кешеләрнең айлы кичләрен, кояшлы көннәрен урлаучылар белән мәңге көрәшәчәкмен. Пәрдә ябылуга сәхнә геройларын томашачы көчле алкышларга, чәчәк гөлләмәләренә күмде. Жюри әгъзасы район мәгариф идарәсенең методик бүлеге мөдире Земфира Минхачева кара бузган хезмәткә үз бәясен бирде. 2022 ел республикала һәм үзебезнең Илеш районы өчен зур саралар елы дип көтелә. Чөнки 2022 елда Башкортстанның бердән-бер советтар, 2 тапкыр советтар союзы герое Илеш егете Бөркетебез Муса Гәрәевтің тууына 100 ел була. Ошо айканлы республикала һәм район кысаларында төрле саралар үтә. Ул конкурстар, спорт ярышлары, мәдәни саралар. Ошо сараларның береһе булып, педагогик коллективтар арасында театралика 2022 конкурсы игълан ителде һәм ул үз сиратында һәр бер авыл клубында куелып бара. Бүген без һезнең менән Дөмәй урта мәктәбе коллективы күрһәткән спектакльдә матур тамашаның шаһиттары булдык. Укытучылар коллективы бүгенге тормыштың кадерен белергә, матур тормышты һөеп, яратып яшәргә һәр кирәклеген һәр бер тамашасы күңеленә алып барып yetkерелде. Киләсәктә лә без хугыш темаһын китаптардан укып, сәхнәләрдән карап, кинолардан карап кына искә төшерәк ярар инде. Тормыштар имин булһын һәм дөньялар тыныч булһын дигән теләктә калабыз. Театралика әлегә дәвам итә. Алдагы атнада Карабаш, Кадер, Юнны мәктәпләренең коллективлары үз чыгышлары белән томашачыны сөендерәчәк. Театр сөючеләрне әлеге чагы томашаларда көтеп калабыз.